Сәнәгать комплексының ветераннар советы ойышуға быйыл 5 ел. Республика ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында шул уңайдан тантаналы чара узды. Тармак ветераннарының эшчәнлегенә бәя бирү, шулай ук авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре көне белән котлау тантанасыннан Мөршидә Җихан репортажы. Өстәлләребездә икмәк, сөт булсын дип, көнне төнгә ялгап, тир түгеп эшләгән буын җыелган бирегә. Эшләп чыныкканнар 95 яшьтә дә шөкер дип яши. Исәнлек, саулык телим. Эшләрендә уңышлык булсын, озын гомерле булсын. Хөрмәтләү чарасына хәйр-фатиха биреп башлап җибәргән дин әһелләре бигрәк тә Җәлил хәзрәт өчен авыл хуҗалыгы тармагы аеруча якын. Озак еллар Балтач районында икътисадчы булып эшләгән белгеч хезмәттәшләренә рәхмәтләрен һәм изге теләкләрен җиткерде. Ветераннарга һәрвакыт хәйр хаклы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлеге министры Марат Җаббаровның да изге теләкләре Марсель Мәхмүтов аша килеп иреште. Бер иштан рәхмәт хатлары, истәлекле бүләкләр дә тапшырды. Баулыдан Зөфәр Җәләев тә бүләкләнүчеләр арасында. Her vakitte de tiyişin neticeye erişu mümkün bari tek küntün işlep, canını tenin bilen işke verilip işlesen gine. Шыннан да, барлык казанышлар нигезе көндәлек фидакар хезмәт. Эшләгәнеңнең нәтиҗәләрен күрү безнең өчен зур бәхет иде ди Яшелүзән районының Тукай һәм Ленин күмәк хуҗалыкларында җитәкче булып эшләгән Хәлим Идиятуллин. Һәр замананың үзенә күрә авырлыклары бар бит инде. Ничек кенә булса да, калкышлар белән бергә авыл хуҗалыгында эшләгәндә бөтен мәсьәләләрне уңай хәл иттек без. Юбилей яшендә булучыларны агросәнәгать комплексының ветераннар советы исеменнән Марс Алиев та котлады. Хезмәт гомерен авыл хуҗалыгына багышлаган өлкән буын вәкилләре өчен әлеге чара үткәннәрне искә алу очрашу мәйданчыгында. Әлбәттә, дусларны күрү, хезмәттәшләрне күрү, моннан 20-25-30 ел эшләгән бик күңелле, биналарга барып тик саулык, сәламәтлек, исән-сау булуларын телим, һәм инде дөньялар тыныч булып, матур итеп бергәләп, бүгенге көндә махсус хәрби операциядә булган аларның оныклары, балалары кайтып семьяларына уңышлы шушындай көннәр телим. Мөршидә Җихан, Данил Жданов, Татарстан яңалыклары.